Райондашлар, кадерле Васим абый, Айзатның туганнары, якыннары. Бүген без янә кайгылы вакыйга, зур югалту, туган җиребезнең, районыбызның батыр улы Айзат Васим улы Фәйзуллинны соңгы юлга озатуга җыйналдык. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле безнең Айзатыбызның якыннары Васим абый, кардәшләре, туганнары, безнең хөрмәтле егетләребез. Чыннан да без бүген соңгы юлга үзебезнең чын героебызны сатабыз. Ул инде Чечняны да үткән, Грузияне дә үткән, ахыр Украинаны да үтте. Барыбер да нәрсә әйтәсе килә. Егетләр, рәхмәт сезгә. Менә шулай тыныч тормышта яшәгән өчен. Менә сез үзегезнең сәламәтлекне дә, гомерләрне дә эзләмичә, безне яклыйсыз, безне саклыйсыз. Исән сау әйләнеп кайтыгыз бүк. Без сезне көтәбез. Сез булмагач, дөнья да йомры түгел. Күңелләр дә тыныч түгел. Инде безнең Мидатабызның якыннарына, туганнарына барыбызга да бу авыр кайгыны кичерергә Ходай Тәгалә түземлек бирсен. Җаннары җәннәттә булсын, авыр туфрагы җиңел булсын. Без аларның батырын беркайчан да онытырга тиеш түгел. Аларның үзләренә, семьяларына кулдан килгәнчә, килмәгәнчә дә ярдәм итеп торырга кирәк. Бердәм булып, бергә булганда гына җиңеп тә чыгабыз, бергә булганда бөтен авырлыкларны да җиңелчә итеп үткәрергә Ходай Тәгалә ярдәмен бирә. Калкан райондашлар, хөрмәтле махсус операциядә катнашып ялга кайткан, яраланып кайткан егетләребез, хөрмәтле авылдашлар, райондашлар. Бүген бик тә ачы, бик тә авыр югалту. Без шушы хәрби операциядә үзенең гомерен аямыйча, безнең киләчәгебез, Балаларыбызның киләчәге өчен, якты көнебез өчен гомерен биргән Айзатыбызны соңгы юлга озатабыз. Айзат инде яшьрәк вакытта Уразай авылына күчте, Уразай урта мәктәбен төгәлләде. Менә бу балалар тормышта авырлык белән яшәсәләр дә, шулкадәр инсафлы, шулкадәр хезмәтне яратучан, шулкадәр хөрмәтле булып, кешегә карата хөрмәтле булып үскән балалар. Айзат соңгы тапкыр кайткач отпускыга, без аның белән күрешеп, матур итеп сөйләшеп утырдык һәм ул шунда үзенең, Сезнең күңелдә мин менә шушындый яшь, чибәр булып истә калырмын, диде. Чынлап та, Айзат, син бүген безнең күңелдә менә шушындый яшь, чибәр булып, без сине соңгы юлга озатабыз. Айзат инде ул безнең 4 айлык вакытта шушы Уразайга кайтты. Әнисе һәм абыйлары белән. Аның орлыгы Мерәснеке булса да, ул безнең егетебез Уразайныкы. Абударовлар нәселе инде мондагы бөтен кеше дә белә, алар бик эшлекле, эшчән нәсел. Әткәй белән әнкәй тырышлыгы белән аларга йорт эшләп бирделәр. Аны чистартырга әткәй бөтен балаларын чакырып, Шунда аларны урнаштырдылар. Ә әнисе Мөхәтсәнә җитмәгәнлектән 4 айлык вакытта ук баласын калдырып эшкә чыкты. Яшәргә кирәк бит. Һәм әнкәй шул Айзатны карап, һәм инде туганы Хөмәйрә шушы баланы карап Мөхәтсәнәне эшләттеләр. Бик тыныч, бик сабыр һәм акыллы, тәртипле, бик тә моңсу бала иде. Тырышып укыды. Югары класска киткәннән соң да бик әйбәт итеп укыды. Үз көче белән һәркем педучилищеда укыган кешеләр белә, анда экзаменнар биреп керүнең нинди авыр икәнен. Айзат мәрхүмкәем шунда укырга керде. Ләкин җитмәүчелек, ярдәм булмау һәм әни үзе чирли башлады, һәм әнисенең бөтен мөмкинлеге җитмәү сәбәпле укуын ташларга мәҗбүр булды. Менә бүген инде без Айзатны соңгы юлга озатабыз. Инде Айзатыбызның рухы шат булсын. Яткан урыннары йомшак булсын. Инде авырлыкларын калдырмаенча, туганнарына игътибар Туганнарына авырлыкларын калдырып китмәсен. Ул менә шушы ике абыйсы һәм җиңгәләре белән бөтен авырлыкларны, бөтен кайгы-хәсрәтләрне шулар белән уртаклашты, шулар янына кайтты, шулар аны тәрбияләп, хөрмәтләп озаттылар. Райондашлар, без Айзат белән бер җирлектә яшәп, бер мәктәптә белем алдык, бергә уйнап үстек. Айзат һәрвакытта да тыйнак, моңсу, бик акыллы иде. Ул һәрвакыт дуслары өчен яшәде. Без менә Айзат беренче тапкыр мобилизацияләнгәндә үк классташлар белән барыбыз бергә бер йодрыкка төйнәлеп, аны поддержать итәргә тырыштык. Аның якыннарына сабырлык телибез. Калганнарга сабырлык, илләр тыныч булсын иде. Айзат дустыбыз, без синең белән горурланабыз. Урыннарың оҗмахның түрләрендә булсын. Башка мондый кайгылар күрергә насыйп булмасын иде. Айзатны хөрмәт иткән барлык райондашлар, рәхмәт сезнең килүегезгә. Бу кайгыны күтәргән кешеләргә бик авыр. Җиңеллек белән үткәрергә язсын. Аның белән бергә служить иткән иптәшләренә зур рәхмәт әйтәсем килә. Үзе дә бик батыр булды ул, улым. Күпме иптәшләрен ул ярдәм итеп, күпме кешеләрне ут эченнән коткарган кеше икәнен беләм мин. Минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ла илаһа илля ху. Алимул гайби вәш-шәһадә. Вар-рахманур-рахим. Хөрмәтле райондашлар, без Айзат абый белән мобилизациянең иң беренче көннән бирле бергә булдык. Ул безнең арада иң өлкән кеше ул иде безнең, иң күп күргән кеше ул иде безнең. Ул безгә гел советлар биреп бара иде. Кайда, нинди случайда, нәрсә эшләргә. Сугыш темасы буенча да түгел, тормыш сораулары буенча да ул безгә нык ярдәм итә иде. Ул безгә иң өлкән абый булып торды ул безнең гаиләбездә. Без аны барыбыз да хөрмәтләдек, хөрмәтлибез. Бөтен командирларыбыз, өлкән командирларыбыз да аны бик нык хөрмәтлиләр иде. Чөнки ул Чечнялардан да урап кайтып, Абхазиялардан да урап кайтып бик күп күргән кеше иде ул. Безгә нинди ярдәм кирәк булса да, үз ярдәмен кул ярдәмгә үз кулын суза иде. Егетләрне ташламай иде. Авыр вакыт булганда да үзен жәлләмичә ут эченә кереп китеп егетләрне апшырыша иде. Уйлап торманда җирдә әнә шул хәл килеп тә чыкты инде. Айзат абый. Тыныч йокла.